Әйтәсез сүзебезне түрәләргә булсын, хөкүмәткә булсын, дәүләткә булсын, без әйтергә тиешбез. Алар кабул итәме, итмәме, аларның намусында. Әмма ләкин шушындый законны үтәмәү, законны бозу, ялган, урлау, коррупция бар икән. Менә син корак, менә бу коррупция, менә бу ялган демократия түгел, без аны әйтергә тиешбез. Менә шуңа күрә минем уйлавымча, менә шушындый оешма, татар оешмасы булырга тиеш. Бездән башка менә шушындый үз фикерен әйтүче оешманы мин Казанда әле күргәнем юк. Бар оешмалар, алар күп. Бәлки алар акча белән дә бик бай яши торганнардыр. Әмма ләкин һәрберсе түрәләргә ничек тә булса яраклашырга тырыша. Ничектер куркалар, кемнеңдер бизнесы бар, кемнеңдер түрәләрдән нәрсәдер өмет итә нәрсә. Түрәләр анардан тартып алган нәрсәнең ничектер үзенә бераз кайтарасы килә яраклашып инде. Әмма ләкин түргә яраклашып кына сарыкны саклап калып булмый җәмәгать. Сөйләмәймен. Минем сезнең белән уртаклашу сүзем менә шушы. Безнең демократик хөкүмәтме, әллә всадник без головы, башсыз чайдакмы? Халык сорый, нишли безнең депутатлар? Димәк, алар депутатларны сөйләшү түгел күргәннәре дә юк. Шунсы ятсызлык, шунсы шундый хәләйме. Казан кадәр Казанда безнең сөтебезне ичеп, безнең игенебезне ашап, безнең итебезне ашап, безнең нефтебез газ белән җылынган шушы 4 миллион халык арасыннан безгә татар иҗтимагый үзәгенә бирелгән бүлмәне тартып алып, сатып Татарстан итәкчелеге һич кенә дә савап кайрышмаячак. Бу ят аның үзенә ямсыз булып кире кайтачак. Мин Татарстан президентын бик нык ихтирам итәм. Кая барса да татар халкының вәкилләре белән очраша һәм татар телендә сөйләшеп, халык белән аның уртак телен табып, аның белән уртак тел табып, аның белән матур итеп яши һәм безнең кулыбызны күтәрә белә. Шуңа күрә мин Рөстәм Туганга үтенечем белән чыгам. Бу адымнан хөкүмәт кире кайтсын иде. Чөнки каядыр күптән түгел әле милләтләр дуслыгы йорты ачкан булып, анда һәр милләткә бию өчен, такмак уйнау өчен бер бүлмә биргән булып, татарга да бүлмә бирмичә, кыланган көннәрдә без әйтәбез. Безгә андый булмаган дуслык кирәкми. Әгәр дә без бу юл белән китсәк, бөтен татар халык кузгалып, юлларны ябачак, шушы адымга барырга мәҗбүр булачак. Инде безнең президентыбыз Аллага шөкер, ир шарының кайсы төбәгенә барса да, алар ул безнең милләттәшләр белән, хөрмәтле татарларыбыз белән очрашып кайта. Хәл әхвалларын белеп кайта. Әмма ләкин безнең Казаныбызда шушының киресе эшләнә. Шушы Карл Маркс 41 йортта күчкән вакытны ул бәләкәй генә бина, шул бинаны сатырга дип, күңеленә китергән кешегә Аллаһның бәдбәхете төшмәс дип кем әйтә ала? Ул бинага күчкәндә мин үзем Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укый идем һәм шунда Коръән укып без шул бинага кергән идек. Шул бинада безнең милләтебезнең затлы киләчәген кайгырта торган яшьләребез үсеп килә. Ул бина татар иҗтимагый үзәгендә калырга тиеш. Моны уйлаган кешеләр үзләренең бәддуаларын Аллаһтан алырлар. Андый юлга бармасыннар иде инде. Торонтодан сәлам. Тыңлыйбыз, карыйбыз. Әмлә бүгенге митинг буенча нәрсә диярсез? Сез алар белән кирәкле. Теләктәшме? Көн сайын булырга тиеш монда шундый хәл. Күп чыгаралар биданын татар иҗтимагый үзәген. Аңламыйлар башлыклар Татарстанның. Мәңгегә килгән кешеләр түгел икәнен.